Хайырлы кеш Интер каналында яңалыклар тапшыруы студияда Гүлия Нигматуллина бүгінгі шығарылышының төп темалары. Қор білен күреш, коммуналшылар күшейтілген режимда эшлиләр. Ике өлкәдә җитәкчеләр алмашынды. Эшлекле Дүшәмбедә кадрлар үзгәреш турында хәбәр иттеләр. Ак халат киеп карадылар. Түбән Кама укучылары өчен һөнәри юнәлеш бирү фестивале узды. Үрнәк ана, үрнәк ата. Түбән Камада ел ираты хатын-кыз карашы республика бәйгесенең зона этабы җиңүчеләре билгеле. Түбән Камада чыпчыкларны саныйлар. Бөтен Россия акцияда теләге булган һәркем катнаша ала. Түбән Камада қор белән көрәш дәвам итә. Коммуналчылар көчәйтелгән режимда эшлиләр. Төп игътибар йорт ишегалларына, квартал эчендәге һәм үзәк юлларга юнәлтелгән. Җыештыру алдан расланган график буенча башкарыла. Бүген зур техника Тынычлык урамындагы 91-нче йорт янындагы мәйданчыкны тәртипкә китерде. Безнең төшү төркеме эш барышын күзәтте. Тынычлык урамындагы 91-нче йорт ишек алды. Биредә иртәнге яктан бирле трактор тавышы тынмый диярлек. Кар күп яуган. Эш күләме аз түгел. Тик еш кына зур техникага йорт тирәсендә торучы автомобильләр комачаулый. Кар чистартуда махсус техника гына түгел, ишек алдында көндә эшләүче җыештыручылар да катнаша. Быелгы кыш алар өчен зур сынау. Йортта яшәүчеләр дә ярдәмгә чыга. Уртак өмәнең уңай яклары күп. Саф һавада, чаңгыда шуган кебек буыннар языла, җанга да рәхәт ди шәһәрдәшләр. Мы благодарим тебя. Без ишек алдын җыештыру өчен, тизләтү өчен көрәкләр белән коралланып килгән шәһәрдәшләргә зур рәхмәтебезне белдерәбез ди Чистый двор йорт идарәсе директоры урынбасары. Бу ишек алдын тәртипкә китерү өчен 5 сәгатьтән артык вакыт киткән. Җыелган барлык карны КАМАЗларга төягәннәр һәм махсус полигонга чыгарганнар. Ләкин эш моның белән генә тәмамланмады. Расланган график буенча техника башка ишек алдына юл алды. Альбина Вәлиева, Вера Муратова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Бүген Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Радмир Биләев эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә кадрлар үзгәреше турында игълан итте. Гигиена һәм эпидемиология үзәгенең яңа җитәкчесе итеп Роза Салихова билгеләнде. Ул 1983 елдан бирле санитар-эпидемиологик күзәтчелек өлкәсендә зур тәҗрибә туплаган белгеч. Түбән Кама мэры билгеләп үткәнчә, Роза Салихова элек Татарстан Республикасының төрле районнарында эшләгән. Хәзер Түбән Кама муниципаль районы командасына кушылган. Радмир Биләев яңа җитәкчегә эшендә уңышлар теләде һәм халыкның санитар-эпидемиологик иминлеген тәэмин итү буенча барлык бурычлар үтәләчәгенә ышаныч белдерде. Түбән Кама районы башкарма комитетының административ-техник комиссиясе җитәкчесе итеп Альберт Гарифуллин билгеләнде. Ул 2021-2022 елларда Түбән Кама муниципаль районы башкарма комитетында эшләгән. Административ-техник инспекциясе бүлеге җитәкчесе вазифасын башкарган. Түбән Каманың югары сыйныф укучылары өчен Үзәк район хастаханәсе буйлап уникаль экскурсия уздырдылар. Яшьләр медицина учреждениесенең эшчәнлеге белән танышып, үзләрен табиб ролендә сынап карадылар. Шулай ук балаларга әлеге һөнәрнең өстенлекләре, яшь белгечләргә ярдәм итү чаралары турында сөйләделәр. Медицина хезмәткәрләре үз тәҗрибәләре белән уртаклаштылар, һөнәри эшчәнлекнең җиңел түгел, әмма кызыклы булуын билгеләп үттеләр. Бигрәк тә кеше гомерен коткару турындагы дулкынландыргыч хәлләр яшьләрнең хәтерендә калды. Катнашучылар кызыксындырган сорауларын да бирә алдылар. Шулай ук балаларга практик дәресләр үткәрелде һәм хастаханә буенча экскурсия оештырылды. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Төрле өлкәләрдә казанышларга ирешкән, үз гаиләләрендә һәм хезмәт коллективларында үрнәк булган шәхесләр бер сәхнәдә ел ираты хатын-кыз карашы республика бәйгесенең зональ этабы узды. Төрле номинациядә 14 конкурсант чыгыш ясады. Алар үзләре белән таныштырдылар, осталыкларын күрсәттеләр, уңыш серләре белән уртаклаштылар. Җиңүне кем яулады? Хәбәрчебез белешеп кайтты.
Сәхнәдә Гөлнас Арсланова оны хатын-кыз лидер дип йөртәләр. Бу гаҗәп тә түгел. Эштә ул хөрмәткә лаек җитәкче, өйдә гаилә учагын саклаучы, тормышта зур уңышларга ирешкән шәхес. Түбән Кама китапханәләр системасы директоры, ел ир-аты хатын-кыз карашы республика бәйгесенең зона этабында үз көчен сынап карарга була. Туган илем өчен башка берни эшли алмаудан үкенеч хисе җанымны тырный минем. Гүзәл Шамарданова Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры артисты. Ул эштә дә уңган, гаиләдә дә үрнәк хатын-кыз ана. Тормыш иптәше Юрий Павлов белән алар 3 малай тәрбиялиләр. Женщина с большой буквы. Культура и духовность. Шамарданова Гузель Фазыловна. Ел ир-аты хатын-кыз карашы республика бәйгесе 1998 елдан бирле үткәрелә. Быел конкурс бер юлы 3 мөһим датага багышлана. Россия халыкларының бердәмлеге елына, Татарстанның хәрби һәм хезмәт батырлыгы елына һәм шәһәрнең беренче төзүчеләре елына. Төрле номинациядә 14 конкурсан чыгыш ясады. Алар үзләре белән таныштырдылар, уңыш серләре турында сөйләделәр һәм осталыкларын күрсәттеләр. Бәйгедә 11 гүзәл зат һәм 3 ир-ат катнашырга теләк белдерде. Алар Түбән Кама данын Татарстан күләмендә яклаячак. Финал март аена билгеләнгән. Альбина Вәлиева, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Түбән Камада чыпчыкларның сонын ала башлаячаклар, исәпләүдә экологлар, орнитологлар, шулай ук теләге булган һәркем катнаша ала. Бөтен Россия акцияның максаты кошларның соны турында түгел мәгълүмат җыю. Моның өчен ишек алдында паркта очраган чыпчыкларны фотога төшерергә һәм урынын хәбәр итәргә тәкъдим ителә. Барлык җыелган мәгълүматларны чараның рәсми сайтына юлларга voробей.nbud.ru. Теркәлгән чыпчыклар, шулай катнашучылар саны һәм күзәтү урыннары буенча Россия төбәкләре рейтингы төзеләчәк. Аның нәтиҗәләре буенча иң актив Түбән Камалар акция символикасы төшерелгән истәлекле сувенирлар белән бүләкләнәчәк. Бөтен Россия акция 15 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.